Tevkilov familiyasındaki Şabike isiminde bir kız bola, Ufa ofiserinden bir yaş yigitine мәхәббәт bağlamış. Мирғази Суқмасиның Тәвкилов күйі тарихы деген язмасынан үзік оқилар. Түрлі көйләргә аңлатма язып калдырган ул. Халык иҗаты әсәрләрен җыйган. Үз вакытында Габдулла Тукай, Каюм Насыри, Фатих Амирхан, Мәҗит Гафури кебек шәхесләр белән очраша. Бу хакта истәлекләре дә яңа китапка кертелгән. 1994 елларда миңа куштылар институт планы буенча 20 гасыр башы татар шагыйрьләре әсәрләреннән бер җыентык әсәргә җыярга. Мин ул җыентыкны җыйдым, китап басылды. Анда беркадәр Мирғази Суқмасига урын бирде. Шул вакытта минем күңелемә кирип калды. Карале, бу шагыйрь Тукайлар чорындагы 10 шагыйрьнең берсе бит инде дип. Менә күп язган, күп матбугат органнарында, газеталарда, журналларда басылган һәм аны таныганнар ул чорда да шагыйрьлеген. Мирғази Суқмаси үзен төрле яктан сынаган иҗатчы. Проза әсәрләре бик кызыклы, пьесаларын сәйяр труппасы сәхнәләштерүе мәгълүм. Матбугатта әдәби тәнкыйть мәкаләләре басыла. Шулай да шигърияте аеруча игътибарга лаек. Мирғази Суқмасины Тукай шигъри мәктәбе традицияләрен дәвам иттерүче буларак таныйлар. Милләт язмышына багышланган 20ләп шигыре бар аның. Аның әсәрләре арасында билгеле шушы чорны үзенчәлекләрен тирәнрәк аңларга ярдәм иткән мотивлар, темалар киң урын алып тора. Ул милләт язмышы өчен шул кадәр янып, кайнарланып язуына мин бүген дә шигырьләрен сокланып укыйм. Аның иҗатында шушы чорның социаль каршылыклары, хатын-кызның аянычлы тормышы, шулар белән янәшә билгеле шагыйрь буларак үзенең хис кичерешләрен ул гаҗәеп матур мәхәббәт шигырьләре, гаҗәеп матур табигать күренешләре аша да укучысына җиткергән. Мирғази Суқмасиның үз фамилиясы Зәбиров, тумышы белән Татарстанның Балык Бистәсе районы Кече Укмас авылыннан. Белемле гаиләдән була, Казанда данлыклы Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укый. Аннан төрле шәһәрләрдә мөгаллимлек итә. Беренче дөнья сугышында хәрби мулла була, соңрак туган авылына имам булып кайта. Минем бабам үзе дә сәүдәлек иткән, Мирғази Суқмаси белән гел аралашып яшәгәннәр. Ул әйткән минем бабайга, менә аккан суга каршы барып булмый бит дигән. Менә аларны 31 елда минем бабамны да Мирғази Суқмасины да кулга алалар аларны. Безнең бабай сәүдәлек иткән үз кешеләре белән байган кешеләр булганлыктан аларны чыгаралар, әмма дә ләкин Мирғази Суқмасины утырталар. Менә ул Тукайлар чорыннан милләт өчен татар халкы дип, татар халкының белеме һәм өчен хәсрәтләнеп иҗат иткән һәм шул турыда кайгыртып иҗат иткән шәхесләрнең берсе. Менә шушы халык дип, халык өчен кайгырып, халыкның белемен күтәрү өчен кайгырып, халыкны мәгърифәтле итәр өчен бөтен көчләрен куйган шәхесләрне ничек 30-20 еллар ахыр 30 елларда ничек алардан шәхес культы ясап, аларны юк иткәннәр икән. Мин менә шушыны бүгенге көнгә кадәр аңлый алмыйм. Халык дошманы бит, авылга кайтырга юл ябык, төрле җирләрдә гаиләсе белән иза җигеп йөри. Хатыны үлә, кызларын үзегенә тәрбияләргә туры килә. Яшел Үзәндә хезмәт дәресен укытып ала, тик бер җирдә дә тынычлык таба алмыйлар. Казанга китәләр, ә монда инде аны тагын бер сынау көтеп торган. Кызы 41 елда медицина институтына укырга кергән була. Ул да авырып үлә кинәт кенә. Ул яшь хатын алып беркадәр яшиләр Бишвалда да иске генә бер йортны алып, бераз шуны рәтләп шунда гомер итәләр. Бер кызы чит илгә түгел, Сибиргә китеп бара. Физуга язылып, шуның белән аның тормыш 40 елларда бик җиңелдән булмый. Бер ara медицина институтында эшләп йөри. Аннар инде беләсез, совет чорында совет идеологиясына аның революция кадәр язганнарында бик уңайга санамыйлар, шуңа күрә аның әсәрләре дә басылмый. Шулай да 1946 елда Мирғази Суқмасины Татарстанның язучылар берлегенә кабул итәләр. Халыкка җиткерәсе сүзләре күп була, тик 64 яшендә картлар йортында гомере өзелә. 1948 елда шагыйрь, язучы, драматург Мирғази Суқмаси каты авырудан соң вафат була.
Аны Яңа Татар бистәсендәге татар зиратына җирлиләр. Күргәнегезчә, аның кабере ташландык хәлдә. Һәм хәтта ташына да үлгән елы дөрес язылмаган. 1946 ел диелгән. 1958 елларда гына репрессиягә эләккәннәрнең исемнәрен кайтаргач кына җыентыкларын бастыра башлыйлар. Туган авылында 1998 елда Миргазиз укмасыга мемориал такта куела. Шул ук көнне мәчеттә ачалар. 20-нче йөздә балкып чыккан иҗатчылар арасында беренче унлыкка кергән Миргазиз укмасы онытылырга тиеш түгел. Шигърияте халыкка җиткерелсә, рухы шат булыр иде. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.